Ауырлықны жеңіп шыға алырға керек олар ортынан яқты күн болады деп yazды рус шағиры. 20 ғасырның рус әдебиеті классигі, рус символизмнің ең зор вәкиллерінің бірісі Александр Блок. Бүгін біз қиынлықларны жеңіп шығуны нешік оңышларға айландыру турында сөйлесербіз. Исәнмісіз сіздің білен білім дүниясы тапшыруы. О алдағы минутларда. Тарихны яңадан язып булмый. Бу фән буенча мәктәп укучыларының бүтән Россия олимпиадасында иң яхшысы кем булды? Беренче ярдәм Казанда тормыш иминлеге нигезләре буенча бүтән Россия олимпиадасы ничек узды? 2 миллионлык әби мирасы ни өчен 11 яшьлек кыз ул акчаларны таратып бетерде? Казанда bir юлы 2 бүтән Россия олимпиадалары узды. Башкала катнашырга дип бүтән илдән килгән мәктәп укучыларын кабул итте. Олимпиадаларның берсе тарихтан иде. Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университеты, шулай ук Казан федераль университетының IT лицее махсус укыту үзәге тарих фәненнән олимпиаданың финалын үткәрүчеләр иде. Ахыргы этапларда 71 регионнан 300-гә якын укучы катнашты. Татарстаннан 21 укучы. Тарихи эссе, тест яздылар, үз проектларын эшләп чыгардылар, шулай ук бирелгән темаларга чыгышлар оештырдылар. Һәм бу биремнәр белем ягыннан гына түгел, психологик яктан да катлаулы иде. Балаларга кичерешләрен качырып, үзләрен кулда тоту алуларын күрсәтергә кирәк иде. Олимпиада нинди нәтиҗәләр белән тәмамланды? Эльвина Минабетдинова киләсе материалда сөйләр. Татарстан башкаласы кунакчыл һәм киң коллаж белән каршы ала. Нәкъ шулай мәктәп укучылары өчен күптән көтелгән олимпиаданы ачылу тантанасы турында әйтергә була. Биредә илнең төрле почмакларыннан төбәк этабы тарих буенча олимпиада җиңүчеләре җыелды. 81 регионнан 400-гә якын мәктәп укучысы. Мы с вами находимся в этом замечательном зале, в замечательном городе Казани, в прекрасной республике Татарстан. Чара Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университетында узды. Катнашучылар концерт программы, бию төркемнәренең һәм вокал чыгышлары тамашачылары булдылар. 7 көн катнашучылар Татарстан башкаласында булачак. Көннәр бик бай, сәгатьләп язылган. Беренче көн олимпиада ачу тантанасы, бәйрәмнән соң катнашучыларны беренче язма туры көтә. Тарихи эссе һәм тест язу, телдән тур тапшыру, апелляция. Әмма укучыларны нәтиҗәле эш кенә түгел, кызыклы мәдәни программада көтә. Музейлар, Казанның тарихи урыннарында булу. Мы хотим пожелать всем участникам железной выдержки. Катнашучыларның эшләрен тикшерүче жюри составында Татарстан, Мәскәү, Санкт-Петербург һәм башка шәһәрләрдән килгән югары уку йортларының атказанган педагоглар. Барлыгы 30-га якын кеше. Жюригә укучыларның эшләрен җентекләп һәм оператив рәвештә тикшерергә кирәк. Олимпиада ахырына барлык катнашучылар буенча тулы йомгаклау, беркетмә языла. Кирилл Никольский сүзләренә караганда, Олимпиада жюри әгъзасы әйтүенчә, чара мәктәп укучылары өчен мөһим. Иң яхшы уку йортларына олимпиадаларда җиңүчеләр керү аларның хезмәтенә дөрес бәя дип саный. Мне кажется, она имеет очень важное значение, потому что она показывает... Миңа калса, ул бик мөһим, чөнки бик күп укучылар саны өчен күрсәтә. Тарих буенча олимпиада турында гына әйтмим, нигездә бүтән Россия олимпиадалары кая һәм нәрсәгә омтылырга мөмкинлеген күрсәтә. Үз акылың белән, үз көчең белән, үз белемең белән нәрсәгә ирешергә булганын да күрсәтә. Умом, своими усилиями, своими знаниями. Олимпиада башлану вакыты мәктәп этабы октябрь айы, ноябрьдә катнашучыларны муниципаль, февраль аенда төбәк этабы көтә. Апрель аенда гына бүтән Россия йомгаклау этабы кая азлар гына уза. Мондый мөһим вакыйгага әзерлекне чынлап чәнечкеле һәм узын дип атарга була. Катнашучыларга үз-үзләрен җиңәргә һәм күп укырга кирәк. Шулай ук һәр этап белән арта бара торган көндәшлек белән дә хәл итәргә кирәк. Әмма һәр җиңүченең ярышта үз карашы бар. Нужно, во-первых, изучить полностью теорию. Беренчедән, эшнең ни икәнен аңлау өчен теорияны тулысынча өйрәнергә кирәк һәм әлбәттә күп практика. Тик борчылырга кирәкми, чөнки 3 сәгать йокласаң, бөтен үз белемеңне, осталыгыңны күрсәтергә кирәк булганда, нерв системасы түзмәскә дә мөмкин.
Алиса Федорова Санкт-Петербург шәһәреннән Олимпиаданың йомгаклау этабына килде. Элек мәктәп һәм район этабында катнашты. Әмма болай ерак узып булмаган иде әле. Катнашучы һәр этап дулкынлану белән узды һәм зур тәҗрибә туплады. Алиса кечкенәдән тарих белән кызыксына һәм киләчәктә дә үз тормышын заман һәм вакыйгалар турында фәнгә өйрәнүгә багышларга планлаштыра. Как говорил Петр I, небываемое бывает. Петр I әйткәнчә, булмый торган хәлдә булырга мөмкин һәм чынлыкта мин уйлаганнан да күбрәк булдыра алдым һәм бу мине бик сөендерә. Мин гомумән биредә булуыма сокланам. В восторге от того, что я здесь нахожусь. Тагын бер катнашучы Олимпиада хәрәкәтендә үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Кристина Адамова Казанга Тулы шәһәреннән килде. Кристина сүзләренчә, арыганлык һәм апатиягә каршы көрәш әзерлекнең бик мөһим өлеше. Катнашучы Олимпиада башланганча ук әзерләнә башлады. Өстәмә әдәбият, төрле чирлар буенча китаплар укыды. Укытучы белән бергә әзерләнде. Когда началась учеба, началась моя прям активная подготовка. Укулар башлангач, минем актив әзерлек башланды. Башта мәктәп этабы, аннары муниципаль этап, тарих укытучым белән бергә әзерләндек. География буенча да яхшы укытучыларыбыз бар. Карталар буенча тарихны белергә кирәк. Шуңа күрә бу да яхшы нигез бирде. Олимпиада тәмамлану 3 апрельдә Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм университетының актлар залында узды. Шул ук көнне йомгаклау этап буенча нәтиҗәләр ясалды. Тормыш иминлеге нигезләре буенча Олимпиадада мауктыргыч булды. Ул Балтик лагерында узды. Олимпиадага Россиянең 67 төбәгеннән 200дән артык катнашучы килгән иде. Олимпиада 2 этаптан торды: теоретик һәм практик. Монда да катнашучыларга үзләрен күрсәтергә туры килде, куркуларын җиңәргә. Язмаша белемнәрендә тикшерделәр, гадәттән тыш хәлләрдә үзеңне һәм кешеләрне ничек коткара белүеңне дә күрсәттеләр. Татарстан донын Казан, Бөгелмә, Югары Ыслан, Биектау, Кама тамагы, Мамадыш, Саба һәм Тәтеш районнары укучылары яклады. Олимпиада ничек узганын Нияз Рахман күрде. Татарстанда чираттагы зур Олимпиада уза. Бу юлы ул тормыш иминлеге нигезләре буенча катнашучылар Казанга Россиянең төрле почмакларыннан килде. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча Олимпиадада катнашырга Надежда Калашникова Пермь өлкәсеннән килгән кыз, үзе 9 сыйныфта укый. Балачактан ук үзеңне теге яки бу очракта дөрес тотарга, беренче ярдәм күрсәтергә һәм тормышта барлык хәлләргә әзер булу кирәк ди. Шуңа күрә бу фәнне сайлау очраклы түгел. Мы начали подготовку еще до школьного этапа. В том году я Без участвовала. мәктәп этабына кадәр әзерләнә башладык. Моңа кадәр мин бары тик район олимпиадасында гына катнаштым, чөнки 9 сыйныфта гына рөхсәт бирелә. Ял көннәреннән тыш 2 сагать әзерләндек. По 2 часа, кроме выходных. Бөтен Россия Олимпиадасы Балтик базасында узганда 67 төбәктән 226 уку йорты катнаша. География киң һәм көрәштә җитди булачак. Монда һәрбер бала ярыша. Һәрбер бала ярыша, аннарысын ни өчен кызык әле бу Олимпиадада катнашу. Беренчедән, балалар җиңүче була икән, җиңүче яки призер була икән, балалар безнең илдәге югары уку йортына керә алалар. Профиль буенча, әгәр дә профиль буенча түгел икән, еге балына шушы фәннән 100 балл куела. Беренче шул уку йортына керү. Икенчедән, монда балалар үзләренең дусларын табалар. Бер төрле бердәмлек бара. Вот һәрбер бала катнаша, беренчедән үзе өчен, икенчедән үзенең төбәге өчен, өченчедән бердәмлек. Тормыш иминлеге нигезләре буенча Олимпиада 2 турда уза. Теоретик тур 3 сәгать уза. Балалар 23 теоретик модуль буенча сорауларга җавап бирә. Оештыручылар сүзләренә караганда, монда бөтен булган белемеңне эшкә җигәргә кирәк, чөнки җиңүчеләр өчен югары уку йортларына керү өчен бу менә дигән мөмкинлек. Бүгенге бәйге уен форматында уза. Олимпиадада катнашучылар 2 командага бүленеп, где логика уенында катнаша. Ләкин бәйгедә бурычлар һәм таләпләр шактый югары, ди катнашучылар үзләре практик тур, тактик полосаны узуны үз эшенә ала. Катнашучы суда батучыга беренче медицина ярдәме күрсәтү, бабайлау, автоматны сүтеп җыю, янгын куркынычсызлыгы буенча биремнәрне үтәү, туристик полоса узу, азимутны билгеләү, җирлектә ориентир ясау, техноген һәм табигый характердагы гадәттән тыш хәлләрдә зыян күрүчегә ярдәм күрсәтү, граната ыргыту кебек сынаулар аша уза.
катнашучылар үзләре биредә ярышу гына түгел, туслашу да барлыкка киләди. Конкуренция достаточно высокая, поскольку Всероссийская олимпиада школьников, она предусматривает участие. Көндәшлек шактый югары, бу бит бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасы. Һәр олимпиадада белем бик мөһим, икенчедән тәҗрибә кирәк. Кайбер биремнәрне нәкъ менә шулар аркасында җиңеп чыгып була. Моннан тыш уңыш һәм бәхет дигән нәрсәләрдә мөһим роль уйный. Олимпиада үзе төркин дәвамында узды, әлбәттә ярышлар гына түгел, монда балалар ялда итте, экскурсия, атларда йөрү һәм Казан белән танышу. Нәтиҗәләрне Казанның 1 номерлы күпфункциялы лицейында ясадылар. Җиңүчеләр сыйныфларга бүленеп билгеләнде. 9-нчылар арасында беренчелеккә Мәскәүдән Андрей Шпилев ирешә, икенчедә Түбән Новгородтан Юлия Киселева, өченчедә Мәскәү өлкәсеннән Елизавета Биснек. Һәм 10-нчы сыйныфлар арасында Татарстан егете Салават Валиуллин, икенче баскычта Түбән Новгородтан Даниил Седохин һәм өченчедә Мәскәү өлкәсеннән Виктория Рут лайык. Әмма иң югары 11 сыйныф укучылары арасында безнекеләр яхшы чыгыш ясый. Шулай итеп, беренчедә Татарстаннан Вагыз Фәйрушин, икенчедә Башкортстаннан Алена Миннигараева, өченчедә Мәскәүдән Марина Парфенюк лайык. Иң мөһиме, барлык максатлар ирешелгән һәм киләчәккә планнар билгеле. Мондый олимпиада мәктәп укучылары өчен яңа тормышка зур ишекләр ача бит, яңа үрләр яулауда уңышлар аларга. 11 яшеңдә ничек дусларга 2 миллион сум акча өлешергә һәм ни өчен финанс грамоталары дәресләре зарур? Бу сорауларга җавапларны без Нияз Рахманның кызыклы тәнәфес исемле автор сәхифәсеннән белербез. Сәлем дуслар! Урамда шын яз, кояшкылы гөрләвекләргә хәтта оннан керәсе дә килми. Табигатьнең чын мәгънәсендә йокыдан уяна торган матур вакыты бит. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда сөйләрбез. Яулык кигән балерина. Австралиядә яшәүче татар кызы Стефани Курлов күпләрне нәкъ менә шулай шаккатыра. Кызның әнисе Алсу ханым сүзләренә караганда, аның тормыш иптәше Стивен һәм ул үзе австралияле, ләкин Стефани үзен татар дип саный һәм сәнгать белән кызыксына. Тик менә яулыклы кызны балет мәктәпләренә алмыйлар. Әнисе Алсу апа югалып калмый, үзе махсус бию академиясе ача. Кыз нәкъ менә шунда дөньяда беренче яулыклы балерина буларак таныла. Әфәрин, Стефани. Әмнә 11 яшьлек Варя исемле кыз кылган үзенең юмартлыгы белән шаккаттыра. Ул үзенең дусларына зур суммаларда акчаларны бурычка бирә. Беренче тапкыр кыз Петя исемле малайга 90 000 сумны бурычка биреп тора. Бакса, малайның энесенә Кыш бабайдан ноутбук сорый һәм бу хыялын шулай чынга ашыралар. Икенче тапкыр Ангелина исемле кыз акча сорый. Әби бабасына бүләк алырга 70 000 сум. Аннары тагын 60 000 сум алып китә, монысы исә тырнак ясарга, бераздан дусты тагын 300 000 килеп ала. Соңрак Петя тагын 500 000 сорый. Тик менә бераздан Варя дусларыннан бурычларны кайтаруны сорап үзе хат яза. Тик менә дуслары гына җавап бирми, алардан җилләр искән була, хәтта социаль челтәрләрдә дә җавап бирми башлар. Баксаң, бу акчаларны Варя әти-әнисенең сейфыннан алган була. Матди зыян күләме 2 миллион тирәсе. Юмартлык эше белән хәзер полиция вәкилләре шөгыльләнә. Велосипед. Точно. iPhone. 2 штуки. Ух ты! Откуда у тебя столько денег? Отвали, мелочь пузатая. Төбәндә әрмән һәм рус кызлары татарча шәкшәк җырын башкарып танылган. Ангелина Азаян белән Маргарита сәхнәгә чыгып, шәкшәк җырын бик оста башкарып, төмәнләрнең үзләренә таныттылар һәм тамашачылар мәхәббәтен яулый. Без бер-беребезгә ялашып, бер гаилә кебек дус күңелле яшибез. Төрле өлкә регионнарга бәйге һәм фестивальләрдә катнашып, югары урыннар алабыз. Ансамбль белән чыгыш ясау безгә чынлап та зур бәйрәмгә әйләнә ди кызлар үзләре. Бу атнамда шундый яңалыклар алып килде. Очрашырбыз. Сау булыгыз. Безнең программа аккаунтларына шулай республиканың Мәгариф һәм фән министрлыгы интернет битләренә кушылыгыз. Файдалы мәгълүмат нәкъ шунда күп. Гамәл уңышка нигез салучы ачкыч кубизмга нигез салучы испан һәм француз рәссамы Пабло Пикассо шулай дип әйтте. Көчтә гамәлдә булыгыз, уңышлы булыгыз. Яңа очрашуларга кадәр.